Бүген Казанда үзенчәлекле экскурсия үтте. Студентлар һәм иҗат әһелләре самокатларда Габдулла Тукай һәм Габдулла Кариев йөргән кунак булган урыннардан узды. Маршрут бик гади. Кариев театры, Тукай һәйкәле, Камал театры һәм Тукай әдәби музее. И Казан, нурлы Казан, дәртле Казан, моңлы Казан. Тукай бу шигъри юлларны юкка гына язмагандыр. Берсеннән берсе матур әсәрләр иҗат итәргә аны нәкъ менә шушы Казан урамнары илһамландырган. Бүген без дә менә шушындый заманча самокатларда аның эзләреннән тарихи сәяхәткә кузгалдык. Борын заманда Габдулла Тукай һәм Габдулла Кариев исемнәре дә бер, үзләре дә аерылмас дуслар булган. Бергә сәяхәт итәләр, белем туплыйлар һәм һәр вакыт яңалыкка омтылалар. Алар эзләре буйлап экскурсиядә бүген үзенчәлекле иде. Тукай урыннарының безнең өчен ничек дип әйтим инде тере информация бирә торган урыннар икәнлеген күрсәтәсе килә. Тукай белән Кариев яшь чакларында йөргән урыннарны без яңадан үттек. Биналар һәм урамнар заманча төс алса да, монда Габдуллалар рухы сакланып калган. Тукай һәйкәленә чәчәк салу инде матур традициягә әверелде. Булай очрашуыбыз һәм шәһәр буйлап булай йөреп Тукайны искә төшерүләр, ул шул хәтле кыйммәтле һәм кызыклы әйбер ул. Мин шундый шат. Шундый креатив рәвештә самокатлар белән бик күп кеше име төшерәбез, ул битне хәрәкәттә кызыграк. Киләсе тукталыш Камал театры янында. Янәшәдә генә Тукай яшәгән Болгар кунакханәсе. Музейларга йөрибез инде, танышабыз, официаль чаралар гына була, рәсми чаралар гына була. Мондый яңа форматта яшьләрчә һәм инде ул төрле яшь категорияләрне булуы чынлап та яңача. Габдулла Тукай белән Габдулла Кариевны берләштерү ул инде татар халкының күренекле шәхесләре хакында мәгълүмат бирү. Безнең иң төп максатыбыз шул һәм күбрәк татар мәдәнияте белән кызыксындыру. Экскурсиянең соңгы ноктасы Тукай әдәби музее. Бу бинада 1914 елда Габдулла Кариев татар театры ачарга теләгән. Ләкин сәяси вакыйгаларга бәйле рәвештә әлеге хыялы чынга ашмый кала. 1986 елда исә биредә Кариевның дусты Габдулла Тукай истәлекләрен саклаган музей эшли башлый. Инзилә Хөсәйнова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы.